Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün aziz milletvekiller. Мен Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп калабыз. Бүген 4 февраль, пәнҗешәмбе. Максат итеп куйган һәрбер эшегез уң булсын. 4 февраль бөтен дөнья яман шиш чире белән көрәшү көне. 2005 елдан башлап ел сайын дөньяда халыкара яман шишкә каршы берлек җитәкчелегендә бөтен дөнья яман шишкә каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Бу көнне үткәрү максаты онкология авырулары белән бәйле глобаль проблемаларга җәмәгатьчелек игътибарын юнәлтү, авыруны кисәтү, иртә ачыклау һәм дәвалау турында халыкның хәбәрдарлыгын арттыру. Исәнме кадерле дәванем һәм дәвәтием. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез шушы минутларда бергәләп хат язабыз. Чиста кагаз, каләм алыгыз да кадерле кешеләрегезгә күптән-күп, чуктан-чук сәламнар юллап, хәл-әхвәлләр сорашып, күңел җылысын биреп хат языгыз әле. Сәбәбе дә бар бит. Берничә көн элек Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов интернетсыз көн уңаеннан үзенең Instagram сәхифәсендә хатлар, открыткалар алышырга өндәде. Хатлар йорты проекты бу идеяны хуплап алды һәм зур флешмоб оештырды. Тулырак алдагы видеозмада. Татар халкы җир шары буйлап сибелгән. Татарстаннан тыш без киң Россиянең төрле почмакларында, Германиядә, Америкада, Төркиядә, Австралиядә һәм тагын бик күп илдә яшибез. Якынрак була алса идек. Алты таныш теориясын хәтерлисезме? Әйдәгез бу теорияны хат аша тикшереп карыйбыз. Күз алдыгызга китерегез. Гади хат аша без үзара танышып, күренмәс җепләр белән бер-беребезгә якыная алабыз. Дусларга, туганнарга, укытучыларга һәм классташларга, таныш һәм бөтенләй таныш түгел, сездән моны һич көтмәгән кешеләргә чын хатлар языгыз. Табышыйк, язышыйк, берләшик. Хәерле көн Татарстан тапшыруының бүгенге кунагы Хатлар йорты проекты җитәкчесе, Хатлар языгыз акциясын башлап җибәрүче Энҗе Садыкова. Энҗе, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Әйе, менә әле генә карап узган видеоязмада сез бик матур бер фикер әйттегез. Гади хат аша гына да без бер-беребезгә якыная алабыз. Чөнки аларда күңел җылысы саклана, шулай бит. Һәм инде менә шушы флешмоб әле берничә көнлек кенә башланып китсә дә, инде беренче нәтиҗәләрне ясап буламы? Кемнәр әлеге флешмобка кушылды? Без күптәннән мондый зур глобаль масштаблы проект, шундый бөтен кешене хат алышырга кубару өстендә уйлап йөри идек. Һәм көтмәгәндә, менә президент шуннан да шундый бер адым ясады үзе, һәм без ятып калганчы атып калырга кирәк дип, шундук мин почтага барып җитеп, без беренче кешегә кемне итеп сайлыйк икән дип уйлап йөрдек. Җавап үзеннән үзе килеп чыкты һәм беренче хат бу акция кысаларында хатлар языгыз акциясе кысаларында ул китте Рөстәм абыйга, безнең президентыбызга, һәм барып җитте. Ул аны үзенең аккаунтында куйды. Без барып җитүенә шикләнмәсәк тә, аның кулына эләгүендә бераз шик бар иде, ләкин почтада эшли, хат та барып җитте булып чыкты һәм менә шулай итеп башлап җибәрдек әлеге акцияны. Хат башы яз каршы диләр бит әле. Менә сезнең инде бу хатка җавап килдеме соң? Аның җавабы шушы Instagramга куюы булды. Инде бу бик зур җавап булды. Без көткәннән дә дәртлерәк, шәбрәк, кыюрак җавап булды. Бик зур рәхмәт аңа моның өчен. Тагын кемнәр кушылды әлеге флешмобка? Без әле башлап кына җибәрдек. Якынча менә ел дәвамында 100 татарга хат язырга җыенам мин үзем шәхсән. Димәк, бу акция ел дәвамында барачак, әйеме? Әйедер дип уйлыйм. Әйе, бөтен татар халкын, татар илен хат язырга җинләндереп бетергәнчә хәтлек тырышачакбыз. Хатны язабыз. Менә бераз гына безгә аңлатып китегезчә, хатны язганнан соң аны димәк Instagram битенә урнаштырырга кирәк була. Әйе, әгәр дә сез бу акциядә катнашуыгызны белдертергә телисез икән, без моны бик тә телибез. Кирәк булачак язган хатыгызның сурәтен, фотографиясын интернет җилтәргә урнаштырып, хэштег куярга, хэштег бик гади хатлар языгыз.
Татар халкында хат язышу ул бит инде элек-электән бик тә мәртәбәле, саваплы гадәтләрнең берсе булган. Һәм инде хат язуның үзенең бит бер үрнәге дә бар. Ләкин ни кызганыч, инде еллар узган саен бу үрнәк онытыла бара. Инде сез биргә килгәнсез икән, инде әйдәгез әле безгә бер остаханә, мастер-класс дип әйтик, инде күрсәтеп китик хат язу тәртибен. Хатны чыннан да минем әниемдә дә бабайның хатлары саклана, иңелек сәлам әйтеп каян җибәргәнен, авылдан кайнар сәламнәр белән сиңа фәлән шук сәламнәр язып, иңелек яңалыкларны әйтеп, хәлләр сорашып, аннан соң сәламнәр белгертеп кемнәргә кирәк икән. Мондай өслүбе бар чыннан да, ләкин бүгенге көндә замана бик тиз, беләсез, бик ашыгыч барысы да. Шуңа күрә менә монда инде безнең хатлар, ачык хатлар ярдәмгә килер. Һәм мин менә мондай ачык хат үрнәген күрсәтеп китәргә телим. Аның сурәте бар. Казан кичләре дип язылган. Казан кичләре дип язылган, рус теленә, инглиз теленә тәрҗемәсе бар. Һәм инде менә шу акция кысаларында мин тәкъдим итәм икенче шәхескә, икенче татар кешесенә җибәрергә сезнең белән бергә әлеге тур эфирда. Ул булсын Камил Ларин, барыгызга да таныш безнең милләттәшебез, Мәскәүдәге театр һәм кино артисты. Һәм артына сез кыскача ниндидер теләк белгертеп, марка ябыштырып, аны инде почта бүлекчәсе аша юллый аласыз. Бу моның кыска формасы. Ашыгыч дөньяда яшәүчеләр өчен. Димәк, инде менә шундый ачык хат да җибәреп була. Без моны ачык хат дип йөртәбез. Инде әгәр дә сез ниндидер хат вакытыгыз бар икән, күңел җылыгыз күбрәк икән, сез аны менә шундый элекке заманнардагы кебек конвертка урнаштырып, бәлки открыткасында тыгып, зуррак хатында урнаштырып, шулай ук адрес һәм марка ябыштырып юллый аласыз. Моннан тыш безнең сайтта, хатлар сайтында мөмкинлек бар турыдан-туры башка төбәкләргә һәм илләргә җибәрергә. Менә шу көннәрдә генә Германиядән заказ килеп төште. Ул турыдан-туры безнең аша китәчәк Германияга. Аның эчендә фәлән кешеләргә шундый сүзләр языгыз дигән функционал бар безнең сайтта. Менә шуны кулланып, без инде кешеләргә ярдәм итәбез. Кыскарак вакыт эчендә тизрәк һәм алар өчен җайлырак итеп, менә шулай татарларны дөнья буйлап якынайтырга, тоташтырырга. Февраль аенда безне бит инде бик күп бәйрәмнәр көтә. 14 февраль гашыйклар көне, аннан соң инде 23 февраль ватанны саклаучылар көне. Менә инде солдат егетләргә шундый матур открыткалар җибәрсәк, аларның күңелләре ничек булыр иде, яме? Әлбәттә, җылынып китер иде. Кай вакыт кешегә ниндидер материал әйбер дә кирәкми. Бар тик менә сүз, җан җылысы кирәк, ниндидер дәртләндереп җибәрү, илһамландырып җибәрү. Менә бу очракта бик бюджетный вариант дип әйтергә кирәк һәм шул ук вакытта эчендә бик зур мәгънә һәм кыйммәт яткан әйбер ул хатлар һәм сүз бүләк итү кешегә. Сезнең бу открыткаларны кайдан табарга була? Алар безнең төрле китап кибетләрендә бар, Татарстан нәшрияты китап кибетләрендә, башка челтәрләрдә һәм инде әлбәттә безнең сайтта. Бик җиңел шулай ук истә калдыру хатлар-ру. Инде рәхмәт сезгә бүгенге итәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде шушы күркәм эшне, хатлар язышуны башлап җибәргәнегез өчен. Дәвамлы булсын, хатлар языгыз. Хатлар языгыз, чынлап та хөрмәтле тамашачылар, хатлар языгыз акциясына кушылып, кадерле кешеләрегезне сөендерегез. Якыннарыбызга открытка, китаплар бүләк итү гадәте дәвам итсен. Бүген китап ачтым сәхифәсендә без һәр буын эчендә бүләк булырдай өстәл китабы белән танышырбыз. Безнең ике телдә нәшр ителгән ике китап белән сезне таныштырмакчы булам. Татар халык әйтемнәре һәм мәкаләләре һәм әйтемнәре. Минем телемә инде әбиемнәр теленнән кирип калган. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз, туйга барсаң туеп бар, ата казыңны суеп бар, ашаган белмәс, тураган белер. Ирең ир булсын, идәнең җир булсын. Һәм башка шундый мәкаләләрне без үзебез сизмәстән кулланабыз һәм ул безнең телебезне образлы итә, төгәл итә, матур итә. Алар чынлап та безнең гасырлардан килгән борынгы әби бабаларыбыздан килгән образлы сүзләр, китапларны Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре Мөхәммәдҗанова һәм Ямалдинов әзерләгән басмага ике телдә. Бу мәкаль һәм әйтемнәр безнең тормыш яшәешебезнең төрле өлкәләрен кулачлый. Монда җир, күк, татары тормышының төрле яклары, әдәп, әхлак, табигать сыйфатламалары,
Кушылган телевизор караучыларга хәерле матур көн телибез. Тапшыру башында без 20-нче гасырның төп аралашу чарасы булган хатлар турында сөйләштек. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрда безне 20-нче гасырга әйләнеп кайтырга, гөрләп торган авылларга, андагы тормыш яшәешне тамашачы буларак күзәтергә чакыра. 12, 13 һәм 14 февраль көннәрендә театр сәхнәсендә премьера «Хуш авылым хыял» спектакле. Декабрь аенда «Хуш авылым» спектакленең беренче өлеше халыкка тәкъдим ителде. Вербатим жанрында куелган бу сәхнә әсәре тамашачыны Татарстанда бетеп баручы авыллар тарихы, анда соңгы көннәрен яшәүче өлкәннәрнең тормышы турында фәлсәфи уйланулары белән таныштырды. Режиссер Айдар Жаббаров Татарстанның 20дән артык авылында булып, гади халыкның сүзләрен бөтенләй дә үзгәртмичә сәхнә әсәре дәрәҗәсенә күтәрде. Бер төркем артистлар үзләренең чын профессионал булуларын испатлады. 2 сәгать 15 минут барган спектакльдә Эмиль Талипов кына да 7 рольгә керә. Бүген ул «Хуш авылым» хыял премьерасы турында студиябызда сөйләшәк. Эмиль әфәнде, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Хәерле көннәр сезгә дә барчабызга. Әлеге спектакльнең беренче өлешен караганнан соң инде түземсезлек белән икенче өлешенә көтәбез. Шәхсән үземнән чыгышлай дип әйтә алам. Ләкин менә бер нәрсәгә игътибар итәсе килә. Беренче кисәген карамаган кешеләр аның икенче өлешен аңларлармы соң? Сезгә спектакльгә килгән өчен бик зур рәхмәт. Икенче өлешендә дә көтеп калабыз сезне. Рәхмәт. Мин аңларлар дип уйлыйм, чөнки без нинди дә булса бәйләнеш эшләмәдек беренче өлеш белән һәм икенче өлеш белән. Бу икенче өлешендә шулай инде яңа язмышлар, яңа геройлар үзләренең тормышларын сөйләшәкләр, үзләренең кичерешләрен, үзләренең бүгенге көннәрен, киләчәкләрен һәм инде бәйләнеш булмас дип уйлыйм. Шуңа күрә, әгәр дә беренче өлешен карамаган икән кемдер, ул икенче өлештә аңламыйча утырмаячак, барысы да аңлашылыр. Ләкин мин шуны киңәш итәм, беренче өлешендә килеп карагыз. Менә шуңа күрә мин үзем мәсәлән, нинди дә булса бәйләнеш булмаса да, ниндидер фильмнымы, яисә спектакльнең беренче өлешендә, икенче өлешендә карарга яратам. Беренче өлешеннән соң карарга яратам икенчесе. Беренче өлеше кайсы көннәрдә булачак? Бу инде анонс. Беренче өлеше менә безнең инде премьера хәзер менә «Хуш авылым хыял» ул 12-13-14 була бит. Без 14 көнне, 14 февральдә Гашыйклар көнендә ике өлешендә уйнаячакбыз. Беренчесендә, икенчесендә һәм шуңа күрә сезне Алла бирсә көтеп калабыз, килегез. Менә бу вербатим жанрында эшләү сезнең өчен ул беренче тапкыр булдымы, әллә инде моңарчы да эшләгәнегез бар идеме? Вербатим бит инде ул менә соңгы елларда бик популяр жанр. Ул инде 20-21 гасырларда популярлаша башлады. Документаль спектакль вербатим. Реаль персонажлар, реаль вакыйгалар. Менә шул вербатим дип атала, теге документаль спектакль дип атала. Мәсәлән, сез минем белән менә әңгәмә кырып утырасыз, миннән интервью аласыз. Менә шу интервью нигезендә сез алга таба спектакль эшләргә мөмкин. Күзгә күз карашу бай, тамашачы белән шуңа күрә дә инде ул кече залда уйнала. Спектакльнең беренче минутыннан ук тамашачы актерларның шул кадәр оста итеп үзгәрә алуына шакката. Мәсәлән, сез үзегез 92 яшьлек картны да, 6-7 яшьлек ятим малайны да шул вакытта 18-20 яшьлек колхозга өндәүче активистны да, һәм инде 35-40 чамалы инде укытучыны да уйныйсыз. Моңа дәлил итеп әйдәгез әле спектакльдән бер үзек карап китик. Oğlunun halkı parçala yarıda topsırap bana. Doğan yerden ayırmadı. Parça yaşargız değil. Türkiye zor yol boyundan giderle kuşar. Arasında çaktalar arasında, taşlar arasında uğraşırız değil. Kuşlar sınırına tut taşlı oranda yaşarıyorlar şimdi. Шунысына игътибар итәргә кирәк, монда бит сез бөтенләй дә грим кулланмыйсыз, әйеме? Ләкин шул кадәр менә йөзегездә ни кадәр кайгы, ни кадәр менә шушы өлкәннәр булып уйныйсыз сез. Грим, без инде монда гримлар кулланылмый, ул ничектер аның алымы башка иде. Без менә ничек бар, шулай күрсәтергә тырыштык инде, үзебездән чыгып теге бу бит без экспедициялар ясадык, татар авылларына 20ләп авылда булдык. Менә шул кешеләрне күреп, алар белән интервьюлар ясап, шул интервью нигезендә эшләнелгән спектакльләр бу. Шуңа күрә ниндидер бүтән жанрга кирип китәсе килмәде. Ничектер менә үзебездә чын дөрес булып калырга тырыштык, бернинди битлексез. Һәм шул ук вакытта ул кешеләрне дә менә теге
халыкка тәкъдим итәргә теләге бик зур иде. Шуңа күрә бернәрсә белән дә бернәрсәгә капланмыйча, бернинди гримнар кулланмыйча, алымы шундый булды. Хуш авылым хыял премьерасындагы геройларыгыз турында да бәян итегезче. Кемнәр Хуш алар? авылым персонажлар анда да шулай бик күп кенә рольләр уйнарга туры килә. Мин анда полиция хезмәткәре булып та уйныйм. Аннары шулай ук тагын бер героем булачак, минем бер персонаж бүгенге көндә авылга кайтып, кире шәһәрдән авылга кайтып, авылда шулай итеп җир җимертеп яшәп ята. Шул персонаж булачак. Менә бит авылдан китүчеләр генә түгел, кайтучылар да бар. Әйе, Шуңа ансыз. күрә Аллага шөкер. Һәм инде башка персонаж шулай бер бәләкәй генә шулай бала персонаж уйнарга туры киләчәк миңа. Аннары килгәч үзегез күрерсез инде, барысын сөйләп бетермим. Менә сезнең өчен иң якыны нәрсә булды? Менә бу ике өлешендә инде берләштерсәк? Иң якыны шушы спектакль эшләгәндә. Әйе. Иң якыны менә инде аны сөйләп бетерлек түгел, ул кешеләр белән очрашып, алар белән Сез сөйләшү. үзегез аралаштыгызмы соң алар белән? Мин аралаштым. Без Мамадыш районына кайттык. Айдар Заббаров белән без күреп аралаштык, төрле сорауларыбызны бирдек һәм төрле сорауларга алар җавап биреп утырдылар инде. Алар белән аралашу бик кызык булды. Алар бит сез бит аларның хәтта менә ошо дикциясын да үзгәртмисез. Әйе, менә алар ничек әйтәләр, шулай итеп бирәсез әлеге спектакльдә. Менә документаль спектакль без бер нәрсә дә үзгәртмәскә тырыштык. Чөнки менә ничек бар, алар ничек сөйләгән барсына Менә ул геройлар хәтта килеп- киемнәрен дә алар киенгән киемнәрне табырга тырыштык, шундый ук теге шашлык булырга тиеш иде. Ничек бар шулай җиткерәсе килде менә. Ул кешеләр үзләре килеп карадымы соң спектакльне? Булдымы Минем анда? әлегә ишеткәнем юк, алга таба чакырылар дип уйлыйм. Аның күбесе өлкәннәр бит инде. Шулай инде. Шуңа күрә аларга җиңел дә түгел, алар ерак районнарыбызда, республикабызның. Менә иң рәхәте шулар белән күрешеп, алар белән туганлашып беттек инде ул персонажлар белән, ул кешеләр белән. Аннары инде безнең команда бик матур гына булды. Без әйбәт кенә җыелышып, эшләүе рәхәт булды бу эштә. Без бөтенебез дә күбебез авыл белән бәйле, без бит инде теге мәктәптә укыганда җәйге каникулларыбызны, кышкы каникулларыбызны әби белән бабайлар янында үткәрәдек. Барысы да күз алдында шикелле. Аннары ниндидер менә шушы 90-нчы елларда мәгънәсез чор булды инде теге. Кытышкыч теге бер вакыт булып алды бит. Ничектер авырып, авыл белән ара өзелгән иде. Шуннан соң кайтканнан соң авылга гел башка теге авыл үзгәргән иде. Кешесе дә калмаган иде, аның тынлыгы, бушлыгы авылда. Ниндидер сагыш барлыкка килгән иде. Менә театрның яшь режиссеры Айдар Жаббаровның әлеге тәвәккәллеге актерлар тарафыннан ничек кабул ителде? Килешмәгән очраклар булдымы? Без бик җайлы гына эшләдек. Без ничектер менә фикердәш булдык Айдар белән. Мәсәлән, мин үзем ул ничектер элегрәк миннән сораган иде. Мин безнең авылыбыз беткәч, мин ничектер авылны җанландырып җибәрәсе килде. Әниләрнең теге Мамадыш районында Ташлык авылын, шунда мин Сабантуй оештыра башладык без беренче кеше җыелышып. Шуңа күрә ул да җанланып китте. Айдарның да менә авыл турында ниндидер өлеш кертәсе килде. Мин Сабантуйлар рәсеме спектакль мин эшлим. Әйе, сез инде шулай бер иҗади тандем булдырдыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, Эмиль. Һәм инде әлбәттә барлык тамашачыларны спектакльнең премьерасында 12, 13 һәм 14 февраль көннәрендә көтеп калабыз. Рәхим итегез, көтеп калабыз сезне. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.